Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга койбір темалар турында. Йор шолыда авариялар еш була торган урыннарны бетерәләр. Халыклар дуслыгы һәм Сөембикә проспектлары киселешендәге юлны ремонтлау дәвам итә. 1 июльдән Россиядә торак коммуналь хезмәтләр өчен күбрәк түләй башлаячакбыз. Татарстанда бәяләр якынча ничә процентка артачак? Урам сәүдәсенә каршы көрәш игълан ителде. Бакчачылар үз продукцияләрен махсус билгеләнгән урыннарда гына сата ала. Яршаллыда шунда 28 урын билгеләнгән. Әлеге исемлеккә кермәгән урыннарда сату итүчеләргә штраф түләргә туры киләчәк. Тулырак калдагы материалда. Сколько вы это все платите? Вы деньги делаете? Деньги делаем. У меня пенсия 8,5 тысяч. Bir яктан 41-17 йортында яшәүче чаллылар, икенче яклап урамда сәүдә итүчеләр. Алар башнидан ерак түгел сату оештырган. Бирдә яшәүчеләрдә бу канәгатьсезлек тудыра. Каршылык бер генә ел бармый. Они приходят в 5 утра, дерутся за место. Такой ор стоит, прямо ругаются между собой. И днем бывает так орут. Громко так смеются, разговаривают. Вот у нас покоя нету. Мы не хотим, чтобы здесь рынок был. Они кричат утром, не дают нам спать. Ругаются за место. Ты, говорит, дура, иди, говорит, отсюда. Мы, говорит, здесь торгуем, будем торговать. Тебе не нравится? Смени квартиру. Урамда сәүдә итүчеләрнең исә моңа каратай үз фикерләре. Вакытлыча базар беркемгә дә комача уламый ди алар. Алары бар тик үзләре үстергән әйберләрне генә сата. Сәүдә итүчеләр атнасына берничә мәртәбә кылуга һәм штраф санкцияләренә дә дучар була. Чөнки бирдә сату итәргә ярамый. Помогите, пожалуйста, разрешите нам на этой территории торговать. В том году этот разговор вели, в этом году опять. Бабушки трясутся, боятся, не дай бог умрут и все такое. Бабушки все старые, под 70, под 80 лет. Все хотят прибавить хоть к пенсии что-то. Башкарма комитеты аңлатуларынча, шолда бакчада үстерелгән авыл хуҗалыгы продукцияләре белән сату итү өчен 28 урын билгеләнгән. Шәһәрнең һәр районында 8дән алып 12гә кадәр шундый урын бар. Фонтан туда не входит. Именно фонтан там был, но другой участок, именно где сейчас образовался стихийный рынок, туда не входит. Но я бы тоже так же не сказал, что мы там бабушек штрафуем. Там штрафуются, которые уже действительно торгуют. Кагыйдә бузучыларга 1000-нән 3000 сумга кадәр штраф салынырга мөмкин. Вазифаи затларга исә ул 20 меңнән 50 мең сумга кадәр тәшкил итә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Артем Колесов, яңалыклар. Юл транспорт һәлакәтләренең сонын киметү өчен Яршаллыда авариялар еш була торган урыннарны бетерәләр. Шулай итеп, Халыклар дуслыгы һәм Сөембикә проспектлары киселешендәге юлны ремонтлау дәвам итә. Бирдә инде бу җыра хәрәкәте оештырылган, машиналар йөрү өлеше һәр якка 3 полосага кадәр киңәйтелгән. Элек бу участокта юл транспорт һәлакәтләре еш була иде. Башка юлларда торгызыла, яңалары да төзелә. Гостев урамын реконструкцияләү узган елда ук башланды. Аэродром урамыннан Бытынчык урамына кадәр кисемлектә күпер төзелеше белән участок яңартылачак. Объектта эшләр 70%-ка диярлек төгәлләнгән. Автомобиль хәрәкәте сентябрьгә кадәр ачылырга тиеш. Данная автомобильная дорога будет расширена до 2 полос в каждом направлении. С обоих сторон будут обустроены пешеходные тротуары. На сегодняшний день ведутся работы по устройству локальных очистных сооружений, устройству ливневой канализации, устройство насыпи из грунта под дорожную одежду и постановке барьерного и перильного ограждения на мосту. Хайр корпорациясе урамында да яңа юл көтелә. Эшләр экватордан инде узган һәм тиздән автомобиль йөртүчеләр барлык үзгәрешләрне дә бәяли алачак. Әмма юл реконструкция белән генә шикләнмәячәк. Планда территорияны масштаблы үзгәртү тора. Это и строительство общежития, это строительство спортивного комплекса. Это ввод в эксплуатацию к концу года 5-го завода. Компания «Хайр» вложила в город Набережные Челны почти 19 миллиардов рублей инвестиций. Быел Шамил Усманов урамын төзекләндерү эшләре төгәлләнәчәк. Ул берничә участокка бүленгән иде һәм ел саен шуларның берсе яңартылды. 2022 елда Халыклар дуслыгы проспектыннан алып Академик Королев урамына кадәр хәрәкәт өлеше үзгәрәчәк. Ремонт кысаларында парковка урыннары төзекләндерелә, яңа яктырту баганалары урнаштырылачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, яңалыклар.
1 июльден Россияда тұрак коммуналь хезмәтләр өчен күбрәк түлей башлаячакбыз. Татарстанда бәяләр якынча 6,2%-ка артачак. Белгечләр сүзләренә караганда, максималь индексларны һәр төбәк мөстәкыйль рәвештә үзе билгели. Шул рәвешле Татарстан Республикасы Тарифлар комитеты карары нигезендә киләсе ай башыннан эчә торган суның 1 кубометры 25 сумда 15 тиен, агымтык су өчен 9 сум 14 тиен, 1 гигакалорий җылылык өчен 1920 сумда 53 тиен, 1 кубометр каты көн күреш калдыкларын чыгару өчен 508 сумда 14 тиен, 1 киловатт электр энергиясы өчен 4 сумда 30 тиен түләргә туры киләчәк. Мондый бәяләр ел ахырына кадәр сакланачак. Алда олы тормыш көтә. Июнь айының соңгы көне Тезбек колледжы студентлары өчен иң дулкынландыргыч көн. 4 еллык уку артта калды. Студентлар диплом ала һәм киләчәк турында уйлана. Чарада безнең төшерү төркеме дә булды. Шолы колледжында зур бәйрәм. Студентлар һәм аларның әти-әниләре диплом алу өчен аклар залына җыелды. Алина Коновалова хәзер дипломлы икътисадчы хисапчы. Әнисе дә аның шартлыгы белән уртаклаша. 4 еллык уку чоры артта калды, ләкин студент тормышы турында хатирәләр һәр вакыт истә калачак. Было и сложно, и слезы, и смех, и радость, но мы все прошли, преодолели. Так что остальное все только впереди. Думаю, возможно, поступить на вышку, обучаться еще на какие-нибудь еще разные профессии, чтобы было больше разнообразия. У меня прям вот гордость за своего ребенка берет, то, что моя дочь получает диплом. И очень рада, да, даже волнительно прям. Быел колледжны 6 кеше кызыл дипломга тәмамлый. Уку алдынгылары арасында Екатерина Лихачева да бар. Ул логистика белгечлеген алган. В колледже было очень хороших моментов с одногруппниками, также с преподавателями. У нас общие интересы тоже есть с ними. Приятно общаться, находиться. Дипломнарны тапшыру тантанасы җыр һәм биюләр белән үрелеп барды. Быел Шолы колледжын 168 студент тәмамлый. Сегодня выпускной, сегодня вручение дипломов, долгожданный путь, который прошли студенты. И сегодня они действительно ждут этого. Не только студенты, но ждут этого и наши коллеги, родители, которые провожали, которые ждали этого долгожданного момента в этой жизни. Хәзер уку йортын тәмамлаучылар өчен төп сорау алга таба ни эшләргә. Кайберәүләр югары уку йортында укырга планлаштыра, кайберләре исә инде кайда эшләячәкләрен билгеләнгән. Лилия Гатина, Арина Шамина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Аттестованная и аккредитованная лаборатория ООО АП «Надежность» проводит неразрушающий контроль сварных соединений радиографическим, ультразвуковым, магнитным, капиллярным методами, а также испытание прочности бетона. Телефон 70 76 20. Диагностический центр ТАТ-клиник оказывает весь спектр услуг на магнитно-резонансном и компьютерном томографах. Набережные Челны, 78 03 03. Приумножьте свои личные сбережения с КПКГ «Господдержка». Ставка 18% годовых. Выдаем займы с использованием средств материнского капитала. Набережные Челны, Новый город, 107.